Hayırlı erте, turdan tur efirde Tataristan Devlet Televideniесінің татар тіліндегі тапшыруларын башлап жибәрәбез. Эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Гүлназ Ибрахимова бүгінгі чыгарылышта. Быелгы өстәмә сайлау участокларының эше Татарстан һәм Россиянең дәүләт гимннарын башкару белән тәмамланды. Дәүләт советына һәм муниципалитетларга өстәмә сайлаулар ничек узды? Татарстанда көзгө ярминкәләр башланды. Халык өчен ярминкәләр арзан бәядән продукция алу урыны. Буа районында Апас Тәтеш Буа мәдәни дуга халыкара сәнгать фестивале дәвам итә. Әлеге чарага барысы 13 театраль коллектив җыелган. Буадан махсус репортаж. Чыгарылышыбызны һава торышы яңалыкларыннан башлыйбыз. Синоптиклар мәгълүматларына караганда, атна башында күк йөзе аяз була. Көндез 15-18 градус җылы булыр дип көтелә. Төнлә 2-7 градус. Белгечләр аңлатуынча, көннәрнең бик салкын торуы көчле циклон тәэсире. Кайбер районнарда бозлы кар яву шуңа бәйле. Татарстанда Дәүләт Советы депутатлары Казанның 2 районында сайланды. Моннан тыш республиканың 39 районында муниципаль депутатларның өстәмә сайлаулары үтте. Кандидатлар 7 сәяси партияның региональ бүлекләре тарафыннан тәкъдим ителде. Сайлау барышы турында толырак хәбәрчеләребез видеосмасында. Бердәм тавыш бирү көнендә республика сайлау комиссияләренең эше Россия һәм Татарстанның дәүләт гимннарын башкару белән башланды. Соңгы аралардагы вәзгыятьне исәпкә алып, коронавирустан саклану чаралары да күрелде. Температура померяли. Тавыш бирергә теләгән кешеләрнең иң зур агымы иртән һәм сайлау участоклары ябылыр алдыннан активлашты. Ә килә алмаганнар өчен күчмә урыннар булдырылган. У нас голосование проходит, имеются 2 стационарные урны. Бездә стационар тавыш бирү мөмкинлеге дә бар. Йөри алмаган сайлаучылар гариза яза. Өйләренә барабыз. Татарстандагы тавыш бирү барышын республиканың иҗтимагый палатасыннан 900-гә якын күзәтчелек вәкилләре контрольдә тотты. С соблюдением, как сказать. Мин көне буе монда. Тавыш бирүнең ничек барганын, тавыш биргән сайлаучыларның санын күзәтәм. Барысы да игътибар үзәгендә, исәптә. Казан шәһәренең Ибраһимов һәм Пионер округларында тавыш бирелде. Моннан тыш республиканың 39 районында өстәмә сайлаулар үтте. Сайлаулар барышы турында барлык мәгълүмат Татарстан үзәк сайлау комиссиясенең мәгълүмат үзәгенә җибәрелде. Голосование в Татарстане идет в штатном режиме. Татарстанда сайлау штат режимында узды. Барлык саклану чаралары күрелде. Онлайн форматта да күрмүчеләр өчен Брайль системасы буенча да сайлаучылар булды. Күзәтчеләргә бик зур рәхмәт, бик оешкан төстә эшләде. Кайнар линия буенча сорауларга җаваплар бирелде. Гомумән алганда Россиядә 9 сентябрьдән 11 сентябрьгә кадәр илнең 82 төбәгендә сайлаулар үтте. Мөршидә Җихан, Инна Данилова, Илдар Галәветдинов, Татарстан яңалыклары. Татарстанда көзгө ярминкәләр башланды. Халык өчен ярминкәләр арзан бәядән продукция алу урыны. Юдино бистәсендә өр-яңа ярминкә мәйданчыгы ачылды. Революционный урамында урнашкан яңа алыш-биреш урыныннан хәбәрчеләребез репортажы. Икеләтә бүләк дип кабул итте яңа ярминкә мәйданын бистәдә яшәүчеләр. По сравнению с тем, что было раньше, конечно, это небо и земля. Чисто, аккуратно. Можно отсюда и оттуда проходить. А то мы старые люди, ведь нам тяжело шагать. Юдино базар мәйданы авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгы, шулай ук район хакимияте идарәсе ярдәме белән яңартылды. Причем мы не оставили без внимания бабушек. Биредә ярминкә оештыру өчен барлык инфраструктура корылмалары булган зур уңайлы урын. Шулай ук без үз бакчаларына уңыш үстереп алып килгән әбиләр өчен дә дәваны бакчасы оештырдык. Әлегә бу башы гына, тагын да уңай шартлар тудырыла.
очень красиво, очень быстро все это сделали. Бу бик матур иде, алар бик тиз эшләделәр. Өстәлләр тагында күбрәк булсын иде, күбрәк кеше килсен иде. Киштәләрдә дә җирле фермерлардан һәм ире хуҗалыклардан товарлар артыр, эш тулаем җайга салыныр дип өмет итә оештыручылар. Сатып алучылар монысына да канәгать. Все свежее, рыба свежее, мясо свежее, рубят на глазах. Ну, здорово. Очень здорово. Бәяләр башка ярминкәләрдә дә арзан. Бәрәңгенең килограммы 18 сум, сөтнең литры 40 сум, сыер ите 480 тирәсе, шикәр 60, ә он 30 сумнан сатыла. Чынлап та безнең ярминкәләр барыбер бәяләрен карасаң кибеттән кимерәк бәяләр. Безнең фермерларыбызда, безнең авылдан килгән бөтен продукция бар бездә. Һәр кеше кыйбатрак итеп сатырга тырыша. Но безнең ярминкәләрнең бәяләре куелган. Авыл хуҗалыгы тармагы өчен җәй уңышлы килде. Ярминкәләрдә дә ясалма ыгы-зыгы юк. Төп үзенчәлек шунда арзан бәяләр иртәнге 6-дан 50-гә кадәр. Аннан соң базар бәяләре. Көзге ярминкәләр һәр шимбә 24 декабрьгә кадәр дәвам итә. Ләлә Зайнуллина, Булат Шакиев, Тахир Хасанов, Татарстан яңалыклары. Алабуга махсус икътисади зонасында коммерцияле җиңел автомобильләрнең яңа линейкасы җитештерелә башлый. Яңа проект импортны алыштыру мәсьәләсен хәл итүгә юнәлдерелгән. Вот гранулы полигликолида. Синтетик җепләр хирургиядә киң кулланыла. Аны махсус машиналарда эшләп чыгаралар. Технологиядә төгәллек кирәк. Юка синтетик җепләр әзерләүнең нечкәлекләре бар. Сыйфатлы чимал булырга тиеш. Билгеле диаметрлары бар. Алар гадәттә күз хирургиясе өлкәсендә кулланыла. Әлеге хирургик җепләр бары тик Татарстанда гына җитештерелә. Продукция Россиянең башка төбәкләренә дә озатыла. Хәзерге вакытта җитештерүчеләрнең 90% Кореядан җеп, Япониядән энәләр сатып ала. Тик хәзер чит ил чималын сатып алуда кыенлыклар бар. Үзебездә җитештерүне арттырырга кирәк. Без гликолиттан җепләр җитештерү буенча дөнья базарына да чыктык. Импортны алыштыру курсы медицина товарларына гына кагылмый. Татарстанда моңа кадәр читтән кертелгән товарларын җитештерү планы расланды. Исемлектә 2000-гә якын продукция бар. Электроника, фармакология, медицина, машина төзелеше өлкәсендә продукцияне алыштыру зарурлыгы мәсьәләсе туды. Алар Россия аналогларын җитештерүгә мохтаҗ өлкәләр. Импортка йөзсәткән предприятиеләр өчен Республика икътисад министрлыгы ярдәм чараларын эшләде. Импортны алыштыру үзәгендә ташламалы кредитлар, микрозаймнар бирелә. Бу Республика маркетинг агентлыгы платформасындагы онлайн мәйданчык. Товарлар исемлеге әзер. 100 меңнән артык тәкъдим кергән. Представляет интерес не та продукция, которую Россиядә җитештерелгән традицион товарларны гына түгел, моңа кадәр читтән кертелгән товарларны эшләп чыгару бурычы да куелды. Икенче төрле әйткәндә, гараж икътисады, ул импортны алыштыра. Бу юнәлештә бизнес тәкъдимнәрен исәпкә алып эшлибез. Хәзер Россиягә каршы санкцияләр кертелү сәбәпле товарлар китерүдә әзерлектәр юк дип белдерделәр Татарстан икътисад министрлыгында. Республика хөкүмәте һәм федераль үзәк моны контрольдә тота. Фарис Мөхәммәтов, Фируза Насирова, Ринат Сахибгәрәев, Татарстан яңалыклары. Көз йогышлы авырулар таралучыры. Ковидта кабат көчәеп бара. Шул сәбәпле Казанда метро станцияләр янында вакцинация пунктлары эшли башлады. Җиңү проспекты, Кәҗә бистәсе, Яшьлек һәм авиацилеш проспекты янында. Мобиль комплекслар көн сайын иртәнге 8-дән кичке 7-гә кадәр төшке аш тәнәфесе белән кабул итә. Биредә грипптан Сови грипп, ә коронавирустан Спутник V белән вакцинация ясатырга мөмкин. Татарстан юлларында 380-нән артык күпер җимерек хәлдә, тагын 104 күпергә капиталь ремонт ясатырга кирәк. Күперләрнең начар хәлдә булуының сәбәбе аларга йөкләнешнең артуына бәйле. Проблема белән хәбәрчебездә кызыксынды. Шәһәрләр белән төбәкләрне таштыручы артерияләр, күперләрне җентекләп карап, ремонтлап торсаң, инженерлык конструкцияләре гасырлар дәвамында хезмәт итә ала. Артык йөкләнеш, конструкцияләрнең искерүе, әйләнә-тирә мохитның тискәре йогынтысы, буларның барысы да күперләрнең җимерелүенә китергә мөмкин. Татарстанның төбәк автомобиль юлларында 1000-нән артык күпер бар. Шуларның 4-е авария хәлендә, 384-е бөтенләй җимерелгән диярлек. Заманча нормаларга күперләрнең нибары 18% гына туры килә.
Наибольший урон сохранности мостов наносит тяжеловесный транспорт. Инерт материаллары ташучы зур авырлыктагы транспорт зур зыян китерә. Алар 50 тоннадан артык авырлыкка җитә. Шул сәбәпле күптән түгел Тукай районындагы күпердә машиналар йөри торган урында плита җимерелеп төште. Башка төбәкләрдә күперләр җимерелү тагын да аянычрак нәтиҗәләргә китерде. Амур өлкәсендә тимер юлга эстакада белән бергә аның аша үткән тик машинасы килеп төшә. Мордовиядә бер күпер җимерелә. Башкортстанда күпер җимерелеп, тимер юл аша юл өлеше яраксыз хәлгә килә. Хәзер транспортны контрольдә тоту буенча бурычлар ЮХИДИ һәм Ространснадзорга йөкләнгән. Татарстанда аларга тиешле җиһазлар бирүдә юл хәрәкәте иминлеге дәүләт бюджет учреждениесе ярдәм итә. Билгеләнгән параметрларны артырган өчен җәза каралган. За данное административное правонарушение. Моның өчен административ штраф билгеләнгән. Машина йөртүчеләр 7-10 мең сум штрафка тартыла яки 4-6 айга кадәр идарә итү хокукыннан мәхрүм ителә. Юридик затлар өчен 400-500 мең сум штраф каралган. Фанис Мөхәммәтов, Илмира Исмәгыйлова, Татарстан яңалыклары. Бүген Казанда безнең ишегалды президент программасы буенча йортларда яшәүчеләр белән иҗтимагый очрашулар башлана. Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов тәкъдиме белән оештырылган безнең ишегалды республика программасы дәвам итә. Бүген идарәче компанияләр, район хакимияте вәкилләре, архитекторлар халык белән очраша. Бергәләп 2023 елда төкләндерелергә тиешле ишегаллары сайлана. Исегезгә төшерәбез, программа 2020 елда старт алды. Узган 2 ел эчендә шәһәрнең 900-гә якын йорт яны территория тәртипкә китерелде. Казанда 18-нче Казан халыкара мөселман киносы фестивале тәмамланды. Беренче урынга Иран режиссеры Нахид Хасанзадә «Тихая слава» фильмы белән лайык булды. Быел фестивальгә 44 илдән 625 гариза килгән иде. Татарстан 40лап кинокартина тәкъдим иткән. Шуларның 14-е программага кертелде. Алар арасында Розалия Закиеваның безнең телерадио компания белән берлектә төшерелгән фильмы да бар. Ул кемгә багышланган, аны тәкъдир итү ничек үтте, бу хакта тулырак хәбәрчебез Алия Галиуллина язмасында. Шигъриятта Габдулла Тукай композиторлар арасында Салих Сайдашев, рәссам сәнгатендә Бакый Урманчы ди. Галерея Хазина дип исемләнгән фильм авторы режиссер Розалия Закиева. Фильм яқты, матур, менә рус әйткәндә яркие цвета. Бакый ага Урманчының мин әйтәм инде кабатлап, ул бит инде 90 яшьтән дә артып яшәгән, аның мирасы Казан премьерасы буларак bu festivalga кертеләр, чөнки безнең атаклы бөек рәссамыбызны читтә калдырып булмый. Һәм фильм да бик матур. Фильм конкурстан тыш программада күрсәтелде. Ул бөек рәссам Бакый Урманчыга багышланган. Аның иҗатында ислам дине чагылышлары да, татар халкының күңел җәүһәрләре дә ярылып ята. Шуңадыр да фильм барышында картиналар җанлана. Алия Галиуллина, Тахир Хасанов, Татарстан яңалыклары. Эфирда яңалыклар программасы. Без турдан-тур эфирда эшлибез, дәвам итәбез. 9 сентябрьдә Казанның Курган җеназа комплексы территориясенең 3-нче аллеясендә танылган татар язучысы һәм драматургы, Татарстан Республикасының атказанган сәнгать эшлеклесе Әхәт Гаффарга кабер ташы куелды. Безнең хәбәрчебез Фәннур Хәсәнов та әлеге чараны күреп кайтты. Әхәт Гаффар татар әдәбиятына узган гасырның 70-нче елларында әҗәт хикәясе белән килеп керә дә үзенең тынгысыз каләме белән гомере буе иҗатка тугрылыклы булып кала. Укучыларын күп санлы хикәя повестлар, романнар, шигъри үрнәкләр һәм дистәдән артык пьесалары белән сөендерә. Әхәт Гаффар татар әдәбиятында бик зур урын алып торучы шәхес, аның бик күп әсәрләре, бик күп хезмәте, ул үзенең туган телен, туган илен, халкын, хезмәтен бик яратып яшәгән әдәпле, тыйнак шәхес. Шуңа күрә без инде Әхәт Гаффарны гына түгел, һәрберсенә дә безнең арабыздан киткән шәхесләрне нинди рәвештә булса да без аларны иҗатларын барлыйбыз, аларга ярдәм итәбез. Әхәт Гаффар тумышы белән иҗат әһелләрен Мулдан биргән балык бистәсе төбәгенең Олы Әшнәк авылыннан, иҗат юлының башыннан ук үзен актив иҗат итүче каләм әһеле буларак күрсәтә. Әгәр дә халык үзенең талантларын
баха беріп, аларны қадірлемесе, ол өзі де қадірсіз болырға мүмкін. Шуңа күрә бүгін бұл изгілікті ғамәл 40 күн менә сүрәнрәк тұра, жаңғы да жауап тұра, бара соқтынша күзге, ләкин көңілде барыбір бір түрлі істеп айтайын, біз өзімізге қалған бұрышны өтәдік шекілді бір түрлі мына келдік, яқшы сөздер айттық, һәм де бұл өзіне күрә бірләшу, демек біздің хатыр бір орында келешегіз болырға тиіш. Әхәтавина, Ғабділәхәтави деп жүребіз біз аны, Ғабділәхәтавинаны халық яратты, халық қабыл етті язушы боларақ. Ауылда бик зор дәрәжәлі болды, районда зор дәрәжәлі болды. Міне көңілдән индегіне мұңсулық болмасын, көңілдән индегіне қайғы хәсрәт болмасын. Халықның аны шушлай искә алу, дәүрәү күтәріліп шушлай тұрып, аны зурлауы, аның шушы қабірін хәтті қарап тұруы республика дәрәжәсендә бұл біздің үшін, біздің ғаилә үшін, біздің нәсіл үшін бик зур шатлық, бик зур қуаныш, бик зур дәрәжә. Татарстан хөкүмәтенә минем бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Шын күңелдән әйтәм мин аны. Бір Ғабділәхәтави белән генә тукталып калмасын иде. Барлык халкыбызның күңеленә кирип кала торган, үзләренең эшләре белән, үзләренең хезмәтләре белән, үзләренең иҗатлары белән кирип кала торган кешеләр алар шушындый дәрәҗәле булсын иде, үлгәч тә онытылмасыннар иде. Шарада мәдәни җәмәгатьчелек, дин әһелләре, Әхәт Гафарның туганнары катнашты. Кабер ташы Татарстан Республикасы президенты каршындагы мәдәният үсешенә ярдәм итү фонды тарафыннан аның рәисе Татарстан Республикасы президенты аппараты җитәкчесе Әсгать Сафаров йөкләмәсе буенча урнаштырылды. Фәннур Хәсәнов, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары. Буа районында Опас Тәтеш Буа мәдәни дуга халыкара сәнгать фестиваленең ачылу тантанасы булып узды. Әлеге чарада безнең хәбәрчебез Динә Нәҗметдинова булып кайтты. Опас Тәтеш Буа мәдәни дуга театраль фестивале быел 4-нче тапкыр уздырылды. Бирегә мөхтәрәм кунаклар да килгән иде. Театр бәйрәм белән котлап, Буа җирендә халыкара дуслыгының тагын да ныгытуына ышанып калабыз. Хөрмәтле якташлар, районыбыз кунаклары, бу очрашуларда матур спектакльләр белән танышыгыз, вакытыгызны күңелле үткәрегез. Һәрбер кунак фестивальдә катнашучыларга уңышлар теләде. Хәерле сәгатьтә, мөхтәрәм дуслар, ак юллар, фестиваль булсын. Рәхмәт барыгызга. Бәйрәмгә төрле төбәкләрдән һәм республикалардан килүчеләр шактый. Әлеге чарага барысы 13 театраль коллектив җыелган. Хәтта Иран республикасыннан да кунаклар кайткан. Татар һәм рус телләрен аңлап бетермәгән чакта үз тәрҗемәчеләре ярдәмгә килә. Mən birinci dəfədir gəlirəm bu festivala. Bundan qabaq bizim dostlarımız İrandan 2 seri gəliblər bu festivala. Biz әлеге фестивальдә беренче тапкыр катнашабыз. Тамашачы өчен ут дип исемләнгән спектакль әзерләдек. Эштәлеге турында сөйләмим, тамашачы үзе карап аңлар дип өметләнәм. Спектакльнең эштәлеге чыннан да бик үзенчәлекле. Тимер чыбык белән уралып алган каравылчы саклаган территорияга бер кеше үтеп кермәкче була. Ләкин сакчы күреп ала һәм шикле булган җиргә кертми. Нәтиҗәдә герой кәҗә булып киенә һәм шикле урынга үтеп керә. Максатына ирешсә дә, аучы мөгезлене атып үтерә. Спектакль ишарә һәм ымнар ярдәме белән башкарылды. Шулай ук әлеге фестивальдә Буа драма театры да катнаша һәм оештыру эшенә үз өлешен кертә. Фестиваль кысаларында уза театральная лаборатория, фестиваль чая и меда, фестиваль искусств, то есть безнең менә кичә килеп киттеләр язучылар. Чәй кысаларында фестиваль чәй фестивале булып уза. Һәм дә инде 2нче елга Алла теләсә бу фестиваль кысаларында тагын скульпторлар фестивален үткәрергә уйлыйбыз. Фестивальнең халыкара дәрәҗәсенә җитү үзе бер зур казаныш булып тора. Казакстан Республикасы кунаклары «Лютый» дип исемләнгән театр күрсәтәчәк. Фестиваль 14 сентябрьгә кадәр дәвам итә. Динә Нәҗметдинова, Илдар Галәветдинов, Татарстан яңалыклары. Казанда 5 көн дәвамында 32-нче татар яшьләре көннәре узды. Ябылу тантанасында тавыш бирүчеләргә нәтиҗә ясалды һәм лидер сайланды. 64 тавыш белән Самара өлкәсе Туган тел татар җәмгыятенең яшьләр эшләре бүлеге җитәкчесе Фәрзәнә Мәхмүтова җиңде. Фәрзәнә актуаль әңгәмә сәхифәсе кунагы. Сүзне хезмәттәшем Ания Гыйбадуллинага бирәм.
Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Яңалыклар чыгарылышын актуаль әңгәмә сәхифәсе белән дәвам иттерәбез. Татар яшьләре көннәре гадәттәгечә яшьләрнең үзләренә хас булганча шаулап, гөрләп, югары дәрәҗәдә оешканлык белән узды. Чаралар Казанда 5 көн дәвамында үткәрелде. Исегезгә төшерәбез, быел Татар яшьләре көннәре 32нче тапкыр оештырылды. Анда Россиянең 23 төбәгеннән, Татарстанның төрле районнарыннан 150 делегат катнашты. Әлеге күләмле чара турында сөйләшү өчен без бүген студиябезгә кунак чакырдык. Ул күпчелек тавыш бирү юлы белән быелгы яшьләрнең лидеры булып сайланган Фәрзәнә Мәхмүтова. Хәерле иртә, Фәрзәнә. Хәерле иртә. Сез Самара өлкәсендә татар яшьләренең дә лидеры булып торасыздыр инде, әйеме? Самара өлкәсендә мин туган тел оешмасының яшьләр бүлеген алып барам. Менә Самара өлкәсендә татар телен, безнең халкыбызның мәдәниятен, гореф-гадәтләрен саклау өлкәсендә нинди эшләр башкарыла? Безнең Самара шәһәрендә төрле оешмалар бар. Мин инде туган тел оешмасы турында сөйләп китермен. Безнең аксакалларыбыз да бар, инде яшьләр дә бар. Мин яшьләр белән эшне алып барам. Без төрле чаралар уздырабыз бу елны. Иң күңелдә калганы инде ул татар балалар лидеры мәктәбен уздырдык. Бу безнең 2 көнлек актив 10 яшьтән 17 яшькә кадәр балаларны без анда җыйдык. Аларга төрле лекциялар, мастер-класслар, татар телен дәресләрен шуларны алып бардык. Хәзер бит инде яшь буын вәкилләренең көндәшлеккә сәләтле булуын, лидерлык сыйфатларын үстерүгә шундый зур игътибар бирелә. Менә бездә үткән шикелле татар яшьләре форумында лидер булу нәрсә ул, нинди тырышлык куярга туры килгәндер сезгә, әйеме? Беләсезме, татар яшьләре көннәренә елдан-ел йөргәндә мин үзем актив делегатларга, бүтән төбәкләрдән килгән делегатларга карап, аларның эшләрен карап үрнәк алдым да үзебезгә Самара өлкәсенә килеп, аларның эшләрен дә үзебездә уздырырга тырыштым. Идел яшьләре үзәге дә ул татар яшьләре көннәрен уздыра. Аларның эшләренә дә карап, алар белән элемтәдә торып, Самара өлкәсендә, Самара шәһәрендә татарлар өчен актив эшне алып барырга тырышабыз. Яңа хисләр, яңа кешеләр, регионнар белән эшлибез һәм дуслашабыз. Актив яшьләр белән танышып, елдан элемтәдә торабыз да, контактларны социаль челтәрләрдә алышабыз, оешмаларның группаларына язылабыз да, эшне алып барабыз, язышабыз, алар безгә ярдәм итәләр, без аларга ярдәм итәбез, ниндидер сораулар булса. Нинди тәҗрибә менә синең өчен аеруча кызыклы булды? Бу елны Самара делегациясы Идел егете бәйгесен уздырды. Ул безгә бик авыр һәм кызыклы эш булды, чөнки безнең делегатларның күбесе беренче тапкыр татар яшьләре көннәренә килде. Кемдер беренче тапкыр форумга, Самара өлкәсенә, Казанга беренче тапкыр килделәр. Шуның өчен безгә бик кызыклы булды. Бүтән конкурсларны, этапларны үзебезнең делегатта безнең катнашты. Син бит инде лидерлар конкурсында җиңү яуладың. Синең көндәшләрең күп идеме? Минем өчен 64 кеше тавышын бирде. Беренче көнне Идел яшьләр үзәге кандидатларны тәкъдим иттеләр. Шул арасында мин дә булдым. Без үзебезне презентация ясадык инде оешмада, ел эчендә уздырган чараларны делегация белән таныштырдык һәм форум кысаларында бүтән төбәкләрдән килгән делегатлар безнең эшне карап, безнең ничек без элемтәдә үзебезнең делегация белән, бүтән кешеләр белән ничек без аралашабыз, ничек без эшлибез, шуңа карап, соңгы көнне үзләренең тавышларын бирделәр. Син берәр ничек әзерләндеңме бу конкурска? Лидер булырга? Мин әзерләнмәдем. Беренче көнне мин шок каттым. Миңа презентация ясарга дип әйткәч, тиз генә 1 сәгать эчендә презентацияны ясап, тәкъдим итә алдым. Лидер, татар яшьләре лидеры нинди булырга тиеш ул? Һәрбер лидерның командасы булырга тиеш. Шуңа күрә минем иң глобаль максат инде ул үзебезнең Самарада татар яшьләре командасы булсын дип, нык команда булсын. Чөнки елдан елга кешеләр, актив кешеләр алышына, кемдер кияүгә чыга, кемдер баласы туа. Алар алай да булса да, алар өеннән зумаша безнең белән элемтәдә торалар. Аларга мин бик зур рәхмәтле, чөнки минем командам булмаса иде, мин үземне лидер дип хис итмәйдем. Казанга без Идел яшьләре үзәгенә җыелып, танышып, елы элемтәдә торабыз. Шуңа күрә Казан ул кояш кебек безне регионнарда йылыта. Фәрзәнә, сиңа бик зур рәхмәт. Менә шулай татар халкының телен, гореф-гадәтләрен саклау өлкәсендә уңышлы эшләргә язсын.
Рәхмәт. Минем үземнең бик зур рәхмәт әйтәсем килә Самара өлкәсенә миңа шундый мөмкинлек биргән өчен Казанга Самараны тәкъдим итәргә килергә. Хөрмәтле тыңлаучыларыбыз, безнең студияда Самара өлкәсе Туган тел татар җәмгыятенең яшьләр эшләре бүлеге җитәкчесе Фәрзәнә Мәхмүтова булды. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Берничә минуттан эфирыбызны Хәерле көн Татарстан тапшыруы дәвам итә. Алып баручы Эльза Әхмәтҗанованың кунагы шәҗәрәләр сөюче журналист Дамир Шәйхетдинов. Ә без яңалыклар иҗат төркеме бүгенгә саубуллашабыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Сау сәламәт булыгыз.